Türkiye başqa Sankrada 13 saat. Исәнмесез, мөхтәрәм тыңлаучылар. Сез Төркия Аваз радиосының татар телендәге тапшыруларын тыңлыйсыз. Безнең программа 16 метрлы кыска толкынның 17615 килогерц ышылыннан 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Түрксат 3А һәм Түрксат 4А ярышлары белән 3 тапкыр w.trdinna.com интернет адресы аша һәм кесә телефоннарының TRT-Dinna кушымтасыннан Voice of Turkey Вот East радио каналыннан тапшыла. Бүгенге чыгарылышта Төрки дөньяның мәдәни мирасы программасы белән кызыклы темалар язмасын тәкъдим итәрбез. TRT Türkiye авазы дөньяның һәр почмагында тәүлек буе сезнең белән. Төрки дөньяның мәдәни мирасы. Кешелек барлыкка килгәннән бирле кешеләр яшәү юлларын гына түгел, сәламәт булып калу юлларын да эзләгәннәр. Чөнки тормыш кай вакыт язгы муллык кебек юмарт, кай вакыт кышкы каты җилләр кебек рәхимсез. Авыру кешелекнең иң борынгы юлдашы булган, дәвалау аның иң борынгы өмете. Бу өмет төрки милләтнең 1000 еллык хәтерендә дәвалау усулы буларак кына түгел, тормыш фәлсәфәсе буларак та тамыр җәйгән. Түркстанның киң далаларында туган бу борынгы белем буыннан буынга күчеп Анадолуга, Кавказга, Балканга һәм төрки дөньясының барлык почмакларына таралган. Бүгенге көндә дә бу борынгы дәвалау эзләрен әбинең киптерелгән юкә яфракларында, җәйләүдәге зира исендә, чишмәнең салкын суында һәм карт акыл иясенең дугаларында табырга мөмкин. Түркстан шиксез күк далларны кочаклап алган, җил ирек турында пышылдаган һәм җир зирәклек турында сөйләгән борынгы ватан. Бу җир бөек дәүләтләр, дастаннар һәм батырлар туган җир генә түгел, кеше табигать телен өйрәнгән, су тавышын тыңлаган, үсемлек серләрен ачкан һәм табигатьнең һәр сулышында дәва эзләгән зур мәктәп тә булган. Борынгы төрки аңлавында кеше күк белән җир арасында урнаштырылган изге баланс булган. Җирнең бәрәкәте белән тукланган, суның сафлыгы белән чистартылган һәм ут җылылыгы белән көчәйтелгән. Шуңа күрә авыру тәннең генә түгел, җанның һәм тормыш балансының бозылуы дип каралган. Дәвалау кеше белән табигать арасындагы ахәңне торгызу дип саналган. Таулар акыллы, елгалар тормыш чыганагы, агачлар тормыш символы булган. Шулай итеп, төрки халык медицинасы кешене табигатьнең аерылгысыз өлеше дип санаган бу тирән акылдан туган. Ул гасырлар дәвамында Түркстан далаларыннан барлык төрки җирләренә таралган борынгы мәдәни мираска әйләнгән. Язның килүе Түркстан далаларында дәвалау сезонының башы дип саналган. Кар эреп, табигать җанлангач, үлән белгечләре һәм өлкәннәр буыннан буынга тапшырылган белемнәргә таянып, дару үләннәрен җыйганнар. Алар бу белемнәрне китаплардан түгел, хәтерләреннән яңа буыннарга тапшырганнар. Алар авыруларны дәвалаучылар гына түгел, табигать телендә аңлаучылар, дугалары һәм комуз көйләре белән кеше җанына кагылучылар. Төрки халык медицинасында дәвалауны үсемлекләрдә генә түгел, музыка тынычлыгында, суның сафлыгында, борынгы агачларның күләгәсендә һәм утның муллыгында да эзләгәннәр. Бу аңлауның нигезендә авыру килгәнче сәламәтлекне саклау, табигать ритмы белән гармониядә яшәү, кешенең тәне һәм җаны табигать белән урнаштырган баланс аша гына дәваланып була дигән ышану ята. Төрки дөньясындагы халык медицинасы ышанулар гына түгел, гасырлар дәвамында күзәтүләр һәм тәҗрибәләр белән формалашкан конкрет практикаларны да үз эченә алган. Казак һәм кыргыз далларында яндырылган артыш ботаклары авыру кешенең чатырындагы һаваны чистарта дип саналган. Алтай һәм Тыва төркиләрендә нарат сумаласыннан әзерләнгән мазьлар яраларны дәвалау өчен кулланылган. Уйгыр төркиләре Ефәк юлы буйлап үсеш алган медицина традициясе ярдәмендә йөзләгән үсемлекләр
үсемлекләрдән әзерләнгән дарулар белән танылган. Анадолуда, Азербайҗанда һәм Төркмәнстанда сары мәтрүшкә, дөя сеңере, зира, кара төстәге кунжут, шалфей һәм гармала халык медицинасының аерылгысыз элементлары булган. Сөяк утыртучылар дип аталган кешеләр тарафыннан сынуларны һәм чыгуларны урнаштыру, ревматик авыртулар өчен кайнар су һәм пар мунчалары куллану, яраларны дәвалауда бал, йогурт һәм төрле үсемлек экстрактларын куллану бүгенге көнгә кадәр сакланып калган төрки халык медицинасының иң конкрет мисаллары. Бу практикаларның барысы да табигать тәкъдим иткән мөмкинлекләрне игътибар белән күзәтүче һәм буыннан буынга тапшыручы уртак төрки акылының нәтиҗәсе. Түркистаннан Анадолуга зур күченүләр белән бергә төрки халык медицинасының гасырлар буе тупланып килгән тәҗрибәсе дә яңа җирләргә күчерелә. Бу борынгы белем Анадолуның бай флорасы белән очрашып, акушеркалар, үлән белгечләре һәм халык галимнәре кулында баетылган яшәвен дәвам иткән. Гасырлар дәвамында төрки дөньясында чын дәвалау медицинада гына түгел, шәфкатьлелектә, уртаклашуда, табигать белән баланста һәм кешеләргә өмет бирүче сүзләрдә дә дип саналган. Бүгенге көндә заманча медицина кешелеккә зур мөмкинлекләр бирсә дә, дала дәвалаучылары калдырган иң кыйммәтле мирас табигатькә хөрмәт, сәламәтлекне саклауга бирелгән әһәмият һәм кешеләргә җир, су, агачлар һәм барлык тереклек белән гармониядә яшәргә кирәк дигән ышаныч. Шуңа күрә Төркистанның киң далаларыннан Анадолуның уңдырышлы җирләренә кадәр сузылган бу борынгы тавыш әле дә яши. Һәр чишмәнең салкынлыгында, һәр үсемлек исендә һәм йөрәктән чыккан һәр догада. Төрки дөньяның мәдәни мирасы. Türkiye Ovazı Radyosu her vaqtdagıcha yanıqızda. Ясалма фәһем моннан ары бар идек телефоннарыбызда гына түгел, сугыш кырында да. АКШ һәм Израиль Иранга каршы һөҗүмнәрдә ясалма фәһемне тыгыз рәвештә кулланды. Мәгълүматны тагын да тизрәк эшкәртә алган тараф сугышның темпын билгели. Türkiye bu yarışta nинди позицияда турасың? Ясалма фәһемнең сугыштагы ролен карабыз. Исәмсез, үсеп баручы һәм камилләшкән технология белән бергә бик тиз җәелгән һәм без килеп җиткән өлкәдә бөтен нәрсәгә дә диярлек кертелгән ясалма фәһем сугыш кырында да моннан ары үзе турында әйттерәчәккә ошый. АКШ гомум штабы Иранга каршы һөҗүмнәрдә ясалма фәһемне тыгыз рәвештә куллануын шәхсән үзе раслады. Израиль җитәкчелеге дә бирәтә сизгер тәмәкләренең билгеләнелүендә шушы технологияләрдән файдалануларын әйтте. Ясалма фәһемнең сугышка турыдан-туры йогынтысы моңарча бер качанда мондый итеп ачык һәм тулы булмаган иде. Ләкин бу хәл кайбер сораулар тудырды. Мәсәлән, ясалма интеллект хәзер нәрсә эшли ала? Бу барышларның барысында ясалма фәһемгә тапшыру ни дәрәҗәдә ышанычлы? Яки Төркия кебек илләр сугыш кырында ясалма фәһем куллана алырлык торыштамы? Бу сорауларның җавабын һәм тагын да күбрәген технология нигезле стратегияләр өлкәсендә белгеч шәхесләрдән берсе булган Альпер Өзбилен ТРТ хәбәр белән сөйләште һәм без дә шушы әңгәмәне сезгә тәкъдим итәбез.
Ясалма фәһем сугыш кырында нинди роль уйный? Бәлки дә битләр, сәхифәләр тотырлык җавабы булган шушы сорауга һәркем аңлый алырлык гади кыса сызып куя үз белән. Еңеллек ясалма фәһемнең әлбәттә моңа кадәр махсус операцияләрдә, күзләү барышларында һәм төрле корал системаларында кулланылуын хәтерләтә. Фәкать бу куллану үрнәгенең платформа һәм продукт дәрәҗәсендә күбесенчә бердән-бер булып калуын билгеләп үтә. Мәсәлән, ясалма интеллект ярдәмендә системалар максатны тану, пилотсыз машина навигациясе яки сурәт анализы кебек өлкәләрдә кулланылды, ди үз белән. Бүген без күргән үзгәрештең исә үзгә бер этапка ишарәләвен искәртеп уза. Ясалма фәһем хәзер айрым системаларда эшләүче ярдәмче технология гына түгел, ул гомуми операцияләрне координацияләүне тизләтүче катламга әйләнә бара. Моңарча Украина сугышында ясалма фәһем белән эшләүче эшләмәләрнең һәм сугыш кырында һәм дә фронт сызыгы артында да киң кулланылганын искә төшерә. Ясалма интеллектның хәзер турыдан-туры карар кабул итү параметрларының үзәгендә булуын һәм бу процессларга күрелмәгән тизлек бирүен ассыклый. Ясалма интеллект ярдәм элементы булудан туктап бара. Альпер үз белән нәкъ менә шушы ноктада бик кыйммәтле бәяләр ясый. Шуңа күрә без инде ясалма интеллект ярдәмендәге сугыш турында түгел, ясалма фәһем нигезендәге сугыш шартлары турында сөйләшергә тиешбез. Аннары ул түбәндәгечә дәвам итә. Якын вакытка хәтле кайбер автоматизация кушымталарына карамастан, интеллект анализы процесслары әле дә интенсив кеше хезмәте белән башкарылды. Телле җанаклардан алынган мәгълүмат һәм кыр отчетлары, кыр хисаплары төрле төркемнәр тарафыннан тикшерелде. Элек бу мәгълүматларны бер урында мәгънәле рәсемгә интеграцияләү өчен вакыт кирәк иде. Бүгенге көндә ясалма фәһем бу зур мәгълүмат бассейнын бер үк вакытта сканерлый һәм коррекциялый ала. Бу карар кабул итүчеләргә күпкә тизрәк рәсем тәкъдим итә. Ясалма интеллект процессларына тизләтүе сугышларның шулай тиз тамамланачагын аңлатмый. Чынлыкта бу моңарчы күрелмәгән яңа катлануларга һәм сугыш эскалациясе куркынычларына китергә мөмкин. Ясалма фәһем сугыш кырында нәрсә эшли ала? Монда үз белән мәсьәләне бераз тагын да конкретлаштыра. Мәсәлән, ул ясалма интеллект дошманның мобиль ракета җибәрү җайланмаларының хәрәкәтләрен модельләштерү өчен кулланылырга мөмкин дип билгеләп үтә. Яки ул ясалма интеллектның һава саклану системаларын урнаштыру, хәрби корылмалардагы эшчәнлек интенсивлыгы, радар һәм электрон нурланыш активлыгындагы үзгәрешләр яки команда һәм контроль челтәрләренең элемтә интенсивлыгы кебек бик стратегик өлкәләрдә мөһим роль уйнавын күрсәтә. Иярченнән алынган сүрәтләр, кешесез һава аппаратлары белән күзәтү, ачык чыганаклы сканерлау һәм төрле сенсорлардан килгән сигналлардан торган зур мәгълүмат җыелмалары. Буларның барысы да ясалма фәһем ярдәмендә анализланганда. Хәрби аскырманы картага төшерүдә, өлкәдәге үзгәрешләрне күзәтүдә күпкә тизләнә. Бу хәл гадәти сугышта яңа асимметрия тудыра. Мәгълүматларны тизрәк эшкәртә алган як сугыш темпын билгеләү өстенлеген ала, ди үз белән. Үзгәрешне дөрес итеп укыган өстенлек алачак. Әлбәттә, ясалма интеллектның сугыш кырында бу чаклы алгы планга чыгуы билгеле бер шикләнүләр яки турырак итеп әйткәндә куркуларны китерә.
Alper Özbilen fikrince, mesele korku түгел. Bu o'zgarishni dürüst etib o'qirga ham jiddiy ravishda әзір болу. Бүгін ясалма интеллектның күш тапқырлаушысы болу турын айтучы Özbilen, bu тапқырлаучы соғышлар, қарар қабыл үті цикллары һәм күзләү көндәшлеге темпларын төптән үзгәртүен дәвам итәчәк. Без әле дә үткәннәргә охшамаган бу яңа чор башында торабыз. Türkiye ясалма интеллектны сугыш кырында куллана аламы? Барыбызны да кызыксындырган бу сорауга җавап бирә алдыдан Özbilen, Türkiye саклану сәнәгатендә эшләнгән пилотсыз системаларның, сенсор челтәрләренең һәм төрле платформаларының мөһим нигез тәшкил итүен искә ала. Моннан соңгы мөһим мәсьәләнең тагын да үзгә, башкача булуына басым ясый һәм сүзләрен булай дип тәмамлый. Монда иң төп аспект интеграция. Айрым платформалардагы сенсорларны да читтәге һәм үзәктәге ясалма интеллект нигезендәге анализ һәм карар кабул итү катламнарында ни дәрәҗәдә тиз интеграцияләргә мөмкин икәнен җитди карау мөһим. Монда иң төп аспект интеграция. Айрым платформалардагы сенсорларны да читтәге һәм үзәктәге ясалма фәһем нигезендәге анализ һәм карар кабул итү катламнарында ни дәрәҗәдә тиз интеграцияләргә мөмкин икәнен җитди карау бик мөһим. Чөнки киләчәк сугыш кырында платформаларның саны һәм төрлелеге генә өстенлек бирмәячәк. Сүз шул платформалардан алынган мәгълүматларны кем тизрәк һәм төгәлрәк аңлый һәм аларны карар кабул итү механизмына әйләндерә алуында бара. Бу сорауга җавап шулай ук яңа чорда кем аерылып торачак дигән сорауга да җавап бирәчәк. Ясалма фәһемнең сугыш кырындагы роле бик тиз үзгәрә һәм шул нәрсә анык итеп күренә. Бу трансформацияны дөрес аңлаучылар киләчәктә өстенлеккә ия булачак. Башка бер подкаст язмасында очрашканча кадәр исән имин булыгыз. Burası Türkiye'nin Sesi Radyosu. This is the voice of Turkey. Hier ist die Stimme Türkiye's. Ici TRT Radio La Voix de Türkiye. İnca Ankara Radyo Sedai Türkiye. هنا إذاعة صوت تركيا. Danışır Türkiye'nin Sesi Radyosu. Ovdi Radio Glas Türkiye. Türkiye'nin Sesi Radyosu. Qui è la radio La Voce della Turchia. Esta es la voz de Türkiye. Слушате емисията на български език на Радио Гласът на Тюркия. Юфлет Зари и Türkiye. 这里是土耳其之声广播电台。 اینجا انقره رادیو صدای ترکیه. دا Türkiye Radyo'da. خصوم Türkiye Zayını Radyo Gayanı. Eterçiye Radyo Sadburi Türkiye Sıkma. Ovada Türkiye Ünü Radyosu. Aici Radio Vocea Türkiye. Говорит голос Türkiye. Efirde Türkiye ovası. Gepleyer Türkiye'nin Fethi Radyosu. Ye Saday Türkiye. Anlavatkanala Türkiye Avazı Radyosu. Evo İfonitis Türkiye. Ovdi Radio Glas Türkiye. Jeda Radio Muria Türkiye. Ini adalah Radio Suara Turkiye. Hii ni idhaa ya Kiswahili, sauti ya Turkiye. Este é Radio Voz de Turkiye. こちらはトルキエの声ラジオです。Zborova Glasot na Türkiye.
Efirde Türkiye Ovozi Radyosu. It Türkiye Hangi Radyo'ya? Oldu Radyo Glas Türkiye. Türkiye Ünü Radyosu. Burası Türkiye'nin Sesi Radyosu. Muhtaram tamaşar, Türkiye Ovozi Radyosu'nun tatar tilindagi topshilari shushin bilan oxirini qilishdi. Topshlarimizni Yerchan, internet ham kasa telefonlarining TRT dinna qo'shimchasi osha tinglaysiz. Bizning programma har kun Türkiye ham Qozon vaqti bilan kunduzgi soat 1da 16 metrli qisqa to'lqinning 17615 kHz-ligidan Turksat 3A ham Turksat 4A yerishni bilan www.trtdinna.com internet adresi osha vot is radio kanalidan topshiladi. Yorta soatlik topshilarimizdan qabatlavun Türkiye ham Qozon vaqti bilan soat kechki 8:40da 42 daraja kun chig'ish yo'nalishidagi Turksat 3A ham Turksat 4A yerishlari bilan www.trtdinna.com internet adresi osha ham kasa telefonlarining TRT dinna qo'shimchasi osha vot West radio kanalidan tinglaysiz. Topshilarimiz turunda uy fikrlarigiz ham kengash taqdimlaringizni kutib qolamiz. Muhtaram tomoshabin, bizning adres lotin harflari bilan PK33 yana Shakir, Ankara, Turkiya. Pochta indeksi 06443. Elektronik pochta adresimiz tatar_trt.net.tr. Haliga biz siz bilan sog'lashamiz. Efirda kelasi uchrashuvga qadar.